أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين Барча мактау, данлаулар, хөрмәтләүләр, түбәнчелекләр Әләмнәрнең Раббысы Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без Аллаһы Тәгаләне генә мактыйбыз, Аллаһы Тәгаләдән генә ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә сыенабыз. Кемне Аллаһы Тәгалә Үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Аллаһы Тәгалә гаделлеге белән диннән биздерсә, аны һичкем һидаяткә күндермәс. Шаһитлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка иләһ юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Шаһитлек бирәм, Мухәммәд Мостафа, саллаллаһу галәйһи вә вәсәлләм, Аллаһы Тәгаләнең колы һәм илчесе икәнлегенә, аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, табигыйннәргә, туры юлдан баручы барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһының сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләһ, җәй айларының үзенчәлеге шуннан гыйбарәт, безнең өчен инде ул, имамнар өчен, бу айда никахлар күбәеп китә, җәй айларында. Гадәт буенча, һәрбер кеше инде менә шы тормышында булган вакыйганы, мөһим вакыйганы иң яхшы рәвештә, иң яхшы вакытта үткәрәсе килә. Кешеләр, өйләнешүчеләр, парланышучылар кызганмыйлар, мөмкинлекләрне, кыйммәтле макияжлар ясыйлар, яхшы күлмәкләр кияләр, яхшы машиналарда йөриләр. Һәм берничә ел элек Бер ун ел хәтта үткәндер, бер абыйның никах укырга баргач, мәчеткә гаҗәпләнеп кайтканы истә. Менә, дие, хәзрәт, егет кызга үзенең булачак хатынына мәһер буларак машина бирде, ди, ачкычын бирде менә шулай бөтен кешегә күрсәтеп, ди. Мәчеткә 100 сум акча бирде, ди. Гаҗәп. Күпчелек вакытта менә шушы никахларны укыйбыз, чынлап та бик нык яхшы киенеп киләләр, бик нык яхшы машиналарда киләләр, фотографлар яллаганнар, фотосессияләр үтә, мәчеткә бер тиен бирмичә чыгып китәләр. Монысы инде кереш өлеш. Ә бу төп мәсьәлә түгел, төп мәсьәлә менә шушы никах турында түгел иде, никах бүләге түгел, әмма төп мәсьәлә бөтенләй башкача һәм без аны хәзер алга таба ачыклап китербез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә пәйгамбәрлек килгәнче биш ел кала аның төпчек кызы дөньяга аваз сала. Кызының исеме, кызга исемне пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Фатыйма дип билгели һәм кыз кыяфәте буенча да Холыкы, әхлагы буенча да Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә охшаш була. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм пәйгамбәр була, аның инде бөтен кызлары пәйгам исламны кабул итәләр һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм 10 ел, 13 ел буе Мәккәдә исламны дәгъват кылганнан соң, дәгъват кылырга мөмкинлек калмагач, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм күченеп китергә мәҗбүр була, һиҗрәт кыла. Һиҗрәт кылгач, беләбез инде, хәлләр яхшы гына бармады, әледән-әле ызгышлар булды, мөшрикләргә каршы талаш, сугышлар, низаглар булып торды һәм, беләбез ки, иң зур сугыш, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм һиҗрәт кылып ике ел үткәч, Бәдер сугышы дип билгеле. Бәдрдә мөселманнар җиңәләр. Монсы да төп мәсьәлә түгел. Шушы сугыштан кайткач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында тәрбияләнгән егет, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң ярата торган кешеләрнең берсе, Гали ибн Әби Талиб, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең икетуган энесе, үзен батырларча күрсәтә, ул арыслан була, әтисе дә аңа, әнисе дә иң башта инде тугач та аңа Хәйдәр дип исем кушкан була, Хәйдәр ул Арыслан дигәнне аңлата һәм чынлап та аның менә шушы исеме җисеменә туры килгән була. Шушы сугыштан кайткач, бер шатлыклы вакыйга була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең төпчек кызы Фатыйманы кияүгә бирмәкче була. Гали радыяллаһу ганһу янына киләләр, әйтәләр, анда дие, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең кызын Фатыйманы. Кияүгә бирмәкче була икән, синнән дә аның өчен яхшырак кияү булмас, ир булмас, бар, кулын сора, ди. Бик нык үгетли торгач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең дусты да, аның ике туган энесе дә, аның беренчеләрдән булган сәхабәсе булган, аның лачыны Гали ибн Әби Талиб радыяллаһу ганһу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына китә. Кызның кулын сорарга. Бара, сугыш кырында никадәр батыр булса да, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм янында сәхабәләр бик тыйнак һәм оялчан булалар. Бара, нинди сәбәп белән килдең дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм сорый. Гали радыяллаһу анһу әйтә алмый, кызыңның кулын сорарга килдем дип батырчылык итми. Шушы көрәш мәйданында күпме кешеләрне аудара, җыга торган, җиңеп чыга торган кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кызының кулын сорарга оялып кала. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ул җавап бирә, Мин, ди, болай гына хәлеңне белергә килдем, ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик нык деликат кеше була, бик нык тоемлый торган була, Син миннән, ди, Фатыйманы сорарга килдеңме, ди. Тегесе, Әйе, ди. Нәрсәң бар, ди, мәһр буларак бирергә, ди. Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм, бер нәрсәм дә юк, ди. Синең бит, ди, көбәң бар, ди. Көбәнең кольчуга дип аталган көбә, тимер кием, шулай бит инде кешене саклый торган. Мин сиңа биргән көбәң, ул көбәнең бәясе 400 дирхам, ди. Менә шушыңа, ди, алыш, ди. Ягъни мәһр итеп шуны бирсен, ди. Икенче бер риваятьтә кыла, бар шуны сат, ди, саткан акчасын мәһр буларак бирсен, ди. Икенче риваятьтә әйтелә, Гали радыяллаһу ганһу китте Госман ибн Гаффан радыяллаһу ганһу янына. Киләчәктә баҗай буласы бит инде, Госман Зөннурайн, ике нур иясе, икеләтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең инде кияве. Бара, Госман бай була, ислам диненә бик нык ярдәм итүче байларның берсе була. Госманга тәкъдим итә, менә шушы көбәне сатыр идем сиңа, 400 дирхам моның бәясе, ди. Яхшы, ди, Госман чыгарып бирә акчаны, һәм Госман радиаллаһу анһу әйтә, Хәзер бу бит инде минеке, ди, минем бу көбәгә хакларым күбрәк, ди, әйе, ди, сиңа, ди, бүләк булсын, ди, бүләк итеп бирә. Икеләтә акчасын да бирә, бүләген дә кире, бүләк буларак та кире кайтара, чөнки бу батыр өчен ул кием аның теге бөтен кыйммәтле әйбере. Һәм инде шушылай итеп никах килешүе төзелә, бик тыйнак кына үтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм инде аларны, аларга атап догалар кыла, шушы хәерле, бәрәкәтле булган гаилә бик нык тыйнаклык белән яши башлый. Булмый ул вакытта кеше күрсен әле дип кылтаюлар да булмый, мөмкинлеге дә булмый һәм кешеләр күпкә гадирәк тә була. Кеше ризалыгы өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен яши торган булалар. Һәм тормышлары бай булмый дидек. Шуңа мисал инде Гали радыяллаһу ганһу бер вакыт нык ач булгач, теге урамга чыга. Бер кешенең, бер хатынның инде кирпеч салырга, шушы кызыл балчыкны болгатып, кирпеч салырга теләгәнен күрә һәм әйтә, Әйдәгез, ди, мин сезгә булышам, сез миңа күпмедер эш хакы бирерсез, хезмәт хакы бирерсез, ди. Һәм үз куллары белән зур чиләкләр белән 16 чиләк алып килеп, шушы чиләкләрне глина белән инде, кызыл балчык белән суны бутап, менә шушы катнашманы ясый, кирпеч ясый. Эшләп бетергәч, шушыңа хезмәт хакы буларак 16 финик бирәләр, ди. 16 хөрмә җимеше. Шушындый авыр эштән. Һәм Гали радыяллаһу ганһу иң беренче шуны бүлешә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм белән. Икенче бер вакыйга, Гали радыяллаһу анһу шулай итеп инде чыккач, җирдән бер дирхам таба, шушы дирхамгә ул ни ала, он ала, кайтып хатыны Фатыймага бирә. Фатыйма шулай ук инде ачлыктан хәлсез була, көчкә генә, бөкрәеп кенә шулай итеп камыр баса һәм ипи пешерәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә әйткәч, сез бу ди, сезгә Аллаһ Тәгалә биргән өлешегез ди. Ягъни бу хәләл сезгә ди. Һәм инде ашыйлар, бүлешәләр. Димәк, менә шулай итеп яшәп яталар. Фатыйма бер көнне радыяллаһу ганһа галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән иң хәерле кеше, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны үзенең иренә килә. Яшь инде алар, 17-18 яшь кенә бит инде боларга. Бүгенге көндә 18 яшьтә кеше мәктәп кенә бетерә, без аларга бала-чага дип карыйбыз. Болар аерым мөстәкыйль тормышны алып баралар. Яңа ислам дәүләтен коручы кешеләр. Һәм килә күрсәтә, менә минем ди кулларым ди, һәрвакыт кул тегермәнен тарта-тарта шадраланып бетте, сөялләр чыгып бетте ди. Гали радиаллаһу ганһу әйтә, мин ди дөяләргә су ташый-ташый күкрәкләрем авыртып бетте ди. Бар әле ди, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янында ди, бар шушы Бәдрдән калган коллар ди, берәрсен хезмәтче итеп сорап алсак иде ди. Шуннан соң Китә Фатыйма, әтисе сорый, кызым, ни сәбәпле килдең, ди. Тагын шушы оялчанлык сорарга комаучаулый. Бернинди сәбәп белән дә түгел, әй Аллаһ илчесе, синең хәлеңне генә белергә килдем, әтием, ди. Һәм инде таралышалар. Икәүләп ире белән, Гали белән янәдән баралар шушы колны сорарга, хезмәтче сорарга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә әйтәләр, икәүләп булгач инде батыраялар әзрәк кенә, менә ди, берсе әйтә, күкрәгем авырта, ди, су ташый-ташый, ди, берсе әйтә, кулыма сөялләр чыкты, кул тегермәнен тарта-тарта, әй Аллаһ илчесе, безгә берәр хезмәтче булмас микән, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең җавабы кыска була, юк, ди, мин бу кешеләрне, ди, Шушы акчага алыштырам, ди, бу мөшрикләрне. Һәм хасил булган акчаны асхабы суффа, ягъни навес дигәнне аңлата инде суффа, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер почмагында шыр фәкыйрь мескеннәр яши торган бер почмак була. Шушыларга ашар өчен тотачакмын, ди. Ярар, мөселманнарның бит инде девизы Коръәндә дә әйтә, Ва калу сәмигъна ва атагъна, ди. Әйттеләр мөселманнар, ишеттек һәм буйсындык, ди. Китап әһелләреннән аермалы буларак, алар әйттеләр, Сәмигъна вә гасайна дип әйттеләр. Ишеттек, ләкин буйсынмадык дип әйттеләр. Гали һәм Фатыйма Сәмигъна вә атагъна, ишеттек, буйсындык Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әмеренә дип кайтып киттеләр. Төнлә йокларга яткач, инде өйләрендә шушы бер япма дип әйтик инде, юрган дисәң, дөрес үк булмас инде, менә шушы ябына торган бер чүпрәк кисәге була. Киездән ясалган дип әйтәләр инде. Аның белән ди, теге аякны капласаң, ярты гәүдә ачык кала, башны капласаң, аяклар ачык кала, шундыйрак формада була инде. Һәм төнлә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм болар янына килә һәм әйтә: "Өйрәтимме сезгә шушы хезмәтчеләрдән, шушы әйберләрдән хәерлерәк булган әйберне?" ди. Һәрбер тапкыр, ди, һәрбер намаз саен ун тапкыр Сүбхәналлаһ, ун тапкыр Әлхәмдүлилләһ, ун тапкыр Аллаһу әкбәр дип әйтегез, ди. Ә кич йоклар алдыннан 33 тапкыр Сүбхәналлаһ, 33 тапкыр Әлхәмдүлилләһ, 34 тапкыр Аллаһу әкбәр дип әйтегез, ди. Һәм Гали радыяллаһу ганһу әйтә, Шул вакыттан бирле мин бу сүзләрне ташламадым, ди. Аннан сорыйлар, хәтта Сыффиндә дәмени, ди. Сыффин дигән, Сыффин дигән җирлектә мөселманнар арасында зур сугыш була, зур фетнә була. Хәтта шунда да ташламадым, дип Гали радыяллаһу анһу җавап бирә. Ни өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөмкинлеге була торып, үзенең кызына, иң яраткан кешесенә, ул әйтә торган була бит инде, Фатыйма миннән, ди, минем бер кисәгем, ди. Кем Фатыйманың ачуын китерде, ул минем ачуымны китергән кебек, ди. Ничек соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен мөмкинлекләре була торып та, шушыны бирмәде, икенче әйбер өйрәтте? Гаҗәп түгел, Аллаһның әмере бар. Раббыбыз Аллаһы Тәгалә әйтә, Фәсәббих бихәмди раббика ва кун минәс саҗидин ди. Хәмед сәнәләр белән Раббыңны макта ди һәм сәҗдә кылучылар арасыннан бул ди. Аллаһы Тәгалә әмер итеп әйтә. Һәм менә шушыннан чыгып инде гыйлем әһелләре әйтә, менә шушы тәсбих әйтү, Сүбхәналлаһ дип әйтү, Әлхәмдүлилләһ дигән сүзләрне әйтү, зекер-тәсбихлар бөтенесе дә кешенең, мөселманның йөрәген дие, күкрәген иркен суларга бер сәбәп булып тора, күкрәген ачып тора һәм кешегә дөнья эшләрендә ярдәм итә торган сүзләрдер дие. Чөнки бүгенгесе көндә бөтен кеше Бик күп мәгълүмат, беренчедән, башыбызга бик күп төрле, бик күп яклы, күп кырлы мәгълүмат керә, бер яклап, икенче яклап кешенең инде мәшәкатьләре бик нык күп. Бүгенгесе көндә безнең яшәү рәвеше бик нык аерылып тора бер 20 ел элек булган яшәү рәвешеннән. Әти-әниләрнекенә, әби-бабайларныкына бөтенләй әйтәсе дә юк. Безнең стена Өй төзеп, стена ясарга теләсәк, ул тип-тигез булырга тиеш. Обойларының стыклары күренергә тиеш түгел. Кафель ул терәлеп торырга тиеш. Йөргән машина ялтырап торырга тиеш. Коймалар өч метрлы биеклектә булырга тиеш. Бөтенесе дә бар. Ягъни дөнья ягыннан без үзебезгә таләпләрне күп куйдык. Моңа хәтле булган кешеләр, әти-әниләребез, хәтта әби-бабайларыбыз юктан гына да, әздән генә дә канәгать иделәр. Һәм кешенең менә шушы әйберләргә ирешер өчен бик күп мәсьәләләрне чишү бурыч булып тора. Һәм менә шул билгеле кайбер вакытта аларны чишеп тә бетереп булмый, һәм кеше ниндидер бер канәгатьсезлеккә, ниндидер бер шушы депрессиягә дә бирелеп китә. Кеше күңел тынычлыгы таба алмый, бик күп специалистларга йөри, билгеле, алар аңа ярдәм итә алмый, чөнки ә Коръәндә Аллаһы Тәгалә менә шул күңел тынычлыгын да аңлатып калдыра, нәрсә дип? Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб ди. Әллә ди Аллаһны искә төшереп кенә тынычланмыймы күңелләр ди. Кеше Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорар урынга, үзе кебек үк мәхлукка барып, үзенең эч серләрен сөйли, аннан ярдәм сорый. Ә үзенең Раббысы һәм шушы ярдәм сорала торган кешенең дә Раббысы булган Аллаһы Тәгаләне күпчелек вакытта оныта һәм зекер-тәсбихләрен оныта, билгеле. Һәм ә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килгәндә, карагыз, үзенең кызына һәм инде киявенә ул менә шушы әйберләрне өйрәтеп калдырды. Ул гына түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә, мөселманнарга да моны әмер итеп калдырды. Бер хәдистә китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мән калә субханаллаһи вә бихамдихи фи яумин ми'ата марратин хуттат анху хуттат анху хатаяху вә ин канат мисла зәбәдил зәбәдил бахри ди. Расуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Кем дә кем, ди, көнгә 100 тапкыр, ди, Субханаллаһи вә бихәмдихи дип әйтә, ди. Ягъни, Аллаһ Тәгалә һәрбер кимчелектән пакь, мактаулар, бөтен мактаулар Аллаһ Тәгаләгә, ди. Көнгә ул, ди, 100 тапкыр әйтсә, ди, Аллаһ Субхана ва Тәгалә аның, ди, гөнаһ-хаталарын сызыр, бетерер, юкка чыгарыр, хәтта алар диңгез өстенә җыелган күбек кебек күп булсалар да, ди. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтеп калдырган кәлимәтәни хафифәтәни аләл лисани. Ике сүз ди, телгә бик җиңел алар ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, сәкыйләтәни фил мизани ди. Һәм алар мизанда бик нык авыр белән авырлык белән килерләр ди. Телгә җиңел, мизанда, гамәлләрне үлчи торган мизанда алар авыр, хабибәтәни иләр рахмани ди. Мәрхәмәтле булган Аллаһы Тәгаләгә алар бик нык кадерле, сөеклеләрдер, ди. Субханаллаһи вә бихәмдихи, субханаллаһил азыйм дип өйрәтеп калдырды. Ул, ди, бөтен мактаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле, Аллаһы Тәгаләнең бернинди кимчелеге юк. Һәм бөек булган Аллаһы Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пакь дигән сүзләр, ди. Менә шушы сүзләрне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтергә, шушыларны телгә күчерергә, гадәтләнергә кирәк икәнлеген Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтеп калдырды. Һәм шушы тәсбихка бәйле тагын бер хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман кала хина юсбиху ва хина юмси, субханаллаһи ва бихамдихи миата марратин" ди. Кем дә кем, ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Таң аткач, иртәгә ирешкәч, яисә кичкә ирешкәч, 100 тапкыр, ди, Субханаллаһи вә бихәмдихи дип әйтә икән, ди, Ләм яъти әхәдун яумәл кыямәти би әфдалә миммә җаә бихи, ди. Кыямәт көнендә, ди, аннан да фазыйләтле булып беркем дә килмәс, ди. Ягъни, иртән яисә кич 100 тапкыр Субханаллаһи вә бихәмдихи дип әйтәсең икән, Кыямәт көнендә синнән дә дәрәҗәлерәк кеше булмас. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Илля әхәдун калә мислә мә калә әү зәдә алейһи ди. Мәгәр аның кебек югары дәрәҗәгә ирешер шул, шул кеше ди, кем ди, аның кебек үк йөзәр тапкыр Субханаллаһи вә бихәмдихи дип әйтте, яисә шуннан арттырды ди. Карагыз. Телгә җайлы, мизанда авыр, Аллаһы Тәгаләгә сөекле шушы сүзләрне, зекер-тәсбихләрне иртән булсын, иртән булдыра алмыйсың икән, эшкә китергә икән, йокла, ял ит, эшеңә теге ял иткән хәлдә бар, алай эшли алмасаң, кичкә ирешкәч, 100 тапкыр әйтәсең икән, кыямәт көнендә синнән дә фазыйләтлерәк, синнән дә дәрәҗәлерәк кеше булмас, мәгәр синнән чак кына арттырган яисә синең кебек үк йөзәр тапкыр шушы сүзләрне әйткән кешедән башка, ди. Һәм икенче бер хәдистә, Әбү Зәр радыяллаһу анһудан китерелгән хәдистә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм нәрсә ди? Суилә әйюл кәлами афдал ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм соралды, нинди сүз фазыйләтлерәк дип, ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Калә. Мәстафаллаһу ли мәләикәтихи әү ли гыйбадихи, дия. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, иң хәерле, иң фазыйләтле сүз шул, дия, кайсы сүзне, ди, Аллаһы Тәгалә үзенең фәрештәләренә һәм үзенең колларына сайлады, ди, Субханаллаһи вә бихамдихи дигән сүзләрдер, ди. Һәм инде ул гына түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мән калә субханаллаһи вә бихамдихи гурисәт ләһу нәхләтун фил җәннәти, ди. Кем субханаллаһи вә бихамдихи дип әйтә, аңа җәннәттә хөрмә агачы утыртылыр, ди. Чөнки җәннәт, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, җәннәттә һәрберегезгә билгеләнгән урын ул буш урын, дала кебек, басу кебек. Һәм менә шушы сүзләр һәрберсе ул бер агачның, җәннәттә булган агачның үсеп чыгуына, аның җимешләре барлыкка килүенә бер сәбәп булып тора. Һәрберегез дә эчегездән Субханаллаһи ва бихамдихи субханаллаһил азыйм дип куегыз, сезгә берничә агач инде үстерелер. Гади, бернинди авырлыгы юк һәм кеше Аллаһ Тәгаләне зикер итергә гадәтләнергә тиеш, балаларына Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне бөекләргә өйрәтергә тиеш һәм инде безнең өстебездә булган зур бурыч икәнлеген моны онытмаска кирәк. Балаларга да туйларда, никахларда зур-зур әйберләр бүләк итү, әлбәттә, яхшы, әмма дә ләкин менә шул нигъмәтләрнең дәвамлы булуын һәм аның сәбәпләрен аңлату тиешлерәк. Сезнең бүләк бүләк итүегез фарыз түгел, әмма менә бу дөрес юлны өйрәтү өстегездә булган бурыч, өстебездә булган бурыч дип әйтсәк дөресрәк булыр. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да ныклы иман, тәүфикъ, һидаять, истикамәтләренә бирсә иде, Аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүләребезне насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз ике дөнья бәхетләренә ирешеп, ахыр урыннарыбызны җәннәтләрдә булуларын насыйп итсен. Вә акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа ли вә лисаирил وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم سميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وارفع راية الإسلام فوق كل شعار، ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضاه يا رب العالمين ويا خير الناصرين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين دائما إلى يوم الدين، وأقيموا الصلاة.